Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи вә бихи нәстәгыйн. Азиз милләттәшләрем, ватандашларым. Илебезнең Үзәк Диния назараты исеменнән җөмләгезне тәбриклим олы вакыйга белән. Әлхәмдүлилләһ, Башкортстан телевидениесендә туган телебездә яңа бер тапшыру башлана. Ул да исә Балкыш. Аның эчтәлегендә тагын төрле темаларга, мавзуларга багышланган тапшырулар да шиксез булачак. Зур гына өлеше әхлак, тәрбия, дин мәсьәләләренә дә багышланган өлеше ихлас сәгате дә булачак. Һәрбер милләтнең үзенең гореф-гадәтләрен саклау, туган телне саклау олы бер вазыйфа. Балаларыбызны, оныкларыбызны да менә дигән иттереп араб телендә дә, инглиз телендә дә, башка телләрдә дә сөйләшкәннәрен телибез дә, сөябез дә. Дөнья шулкадәр җомгакланды. Берничә сәгать арасында Җир шарының икенче ягына да барып була. Ял итәргә дә үзебезнең урман, кырларда, җәйләүләрдә генә түгел, хәзер чит илләрдә дә ял итү бик гадәткә кереп китте. Телләрне белү яхшы. Барысы Аллаһның яраткан теле. Ләкин иң әүвәл үзебезнең туган телне, керек башкорт теле булсын, татар теле булсын, һәрбер милләт үзенең телендә белергә тиешле Аллаһның биргән нигъмәте. Асырлар буена ата-бабаларыбыз саклап килгән күпме әдәбиятлар, менә әдәбият елы да булды. Күпме шагыйрьләребез, язучыларыбыз, күпме хәзрәтләребез, галимнәребез телебезгә дә олы әһәмият биреп, милләтне саклауда киләчәгебез тагын да ямьле, матур булсын, балкып торсын дип тырышканнар. Шуның өчен дә бу яңа тапшыруның башлануына куанабыз, өметләребезне баглыйбыз. Ихлас сәгате дә күңелебездә тагын да иман нуры балкыса иде. Эшләребезне эчкерлексез, ихлас белән үтәргә ул тапшырулар этәргеч тә булса иде, ярдәм дә итсә иде. Вәгазьләр ишетергә, динебезнең нигезе ни икәнлеген аңларга тырышырга бүген дин турында сөйләүчеләр әз түгел. Төрле милләтләрне, төрле дин әһелләрен бер-берсенә кара-каршы куерга маташучылар да бар. Ләкин без диндә, иманда, исламда, Аллага шөкер, 1400 елдан артык шәһәр булгарга Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең күндергән өч сахабәсенең авызларыннан ишетеп, күңелләребездә саклап, ата-бабаларыбыз 14 гасыр буена саклап килгәннәр икән. Шунардан аерылмыйча, кыямәт көненә кадәр иманлы милләт, ихласлы милләт булып яшәүләребезне Аллаһ насыйп итсә иде дип өмет белән бу тапшыруны Мөбарәк булсын дибез. Киләчәгебез дә милләтебезне саклау, гореф-гадәтләребезне белеп кенә түгел, тормышыбызга чагылдырырга тырышу. Беркемгә дә зыянга түгел. Илебездә дә, бөтен дөньяда да милләтләр арасында дуслык, бер-берсенә кадер, хөрмәт тәрбияләргә сәбәпче булса иде. Чөнки адәм баласы гына түгел, бөтен дөнья, бөтен аләм, хайваннары да, үсемлекләре дә Аллаһның махлугы, Аллаһның яратканы. Аллаһның яратканын без дә яратырга тиеш. Туган телебездә дә. Чын күңелебездән, ихлас белән һәркемгә изгелекне теләргә. Изгелеккә өндәргә, изгелектә үрнәк булып яшәүләрне Аллаһ Раббул Иззә насыйп әйләсен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вә сәлләм Ла юъмину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нәфсихи. Һич берәвегез дә чын иманлы була алмас, үзенә сөйгәнне башкаларга сөймичә, ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Ихласыбыз Иманыбыз, бөтен гореф-гадәтләребез дә шул дуслык-мәхәббәтне урнаштырырга, Аллага шөкерана белән яшәвебезгә ярдәмче булса иде. Мөбарәк булсын. Балкыш тапшыруы һәм ихлас белән Аллаһ Раббул Айзә хәерле дәвамын аны алып баручыларга да, рөхсәт итүчеләргә дә Һәрбер тапшыруларын күркәм итүче, итергә тырышучыларга да Аллаһ Раббул Гыйззә куәт бирсен. Вәссәламү алейкум вә рахматуллаһи тәгалә вә бәрәкәтүһ. Бисмиллаһир рахманир рахим. Миһербан һәм мәхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Игътибарыгызга Бөек Ислам тәгълиматына багышланган дини вә мәдәни программабызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Сөекле пәйгамбәребез хәзрәте Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең Аллаһ сәнгать сахибы булган мөэминнәрне сөяр дип боерган хәдис шәрифенә таянып, Бүген без сезгә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенең Илһамият клубының татар профессиональ сәхнәсенең җәүһәрләре белән күрештерәчәкбез. Әйе, бүген бездә кунаклар. Безгә кунаклар килсен, кайгы килмәсен дип догалар кылмактабыз. Беренче кунагыбыз сезнең каршыгызда Татарстанның халык артисткасы, сөекле җырчыбыз Рима ханым Ибрагимова. Хуш килдегез безнең студиябызга. Әссәламу алейкум. Рима ханым, без яшьлектә сезнең белән безләр легендар җырчыбыз Фәридә апа Кудашеваны тыңлап җитештек, үстек. Фәридә апа болай дияр иде. Җырның гәүдәсе аның моңы, ә сүзләре аның җаны дияр иде. Менә сез профессиональ сәхнә йолдызы һәм вокал буенча консерватория укытучысы буларак бу мәсьәләләрне ничек гәүдәләндерәсез һәм бу кабилият, бу тәкъдир килер буыннарыбызга ничек ирешә икән? Бик катлаулы сорау бирдегез, чөнки мин Фәридә, Фәридә апаның мондый аңлатмасын беренче сезнең авыздан ишетәм. Чыннан да бер уйлаганда ул бик дөрес. Җыр ул гәүдәле, йөрәкле, моңлы һәм халыкка барып җитә торган булырга тиеш. Инде инде теге ничек дип мин аңлатып бирсәм, мин аның белән бик Килешәм һәм шулай булып калсын. Әйтәләр бит, сүз ул җиһанда, дөньяда иң беренче ул сүз. Хәтта библейское выражение изначальное слово. Әлбәттә, сүздән дә ныграк адәмнәрнең бәгыренә үтеп кергән һичбер нәрсә юк. Ә ул моң белән дә булса, күрәсез, Димәк, Фәридә апабыз моны гомер буе йөрәгендә йөрткән һәм ул шул шулай итеп шытып чыккан аның йөрәгендә һәм менә шулай гәүдәләнгәндер дип мин дә шулай уйлыйм. Сүз белән бергә булса моң чыннан да бигрәк тә күңелгә барып җитәрлек. Әмма ләкин моң үзе генә сүзсез генә яңгыраса да, чын моң булса, ул үзәкләрне үзә торган моң. Менә Әлеге көнгә кадәр моңның нәрсә икәнен аңлатып бирә алмыйлар бит. Аны теге сәнгать белгечләре дә э, аңлатып карады, былай халык та. Моң нәрсә соң ул? Моң, моң, моң кайберен аңлыйлар теге борып-борып җырлауны моң дип мелизматика кертеп. Алай гына түгел ул. Моң ул бөек, чыннан да бөек. Сүз кебек бөек нәрсә. Алар билгеле бергә кушылсалар, ул инде бик зур көчкә ия. Рима Мөбарәковна, менә сез вокал, җыр укытучысы, зур тәҗрибә иясе. Ә шулай да моң, карагыз әле, менә бер милләттә, бер халыкта ул бер төрле. Үзенең моңын гына ишетеп кеше җанына рәхәт ала. Башка милләтләрнең, башка кыйтгаларда яшәгән моңнарны кеше э, колагыннан ишетсә дә, йөрәгенә барып җитсә дә, ул барыбер аның рухына, җилегенә барып җитмәве мөмкин. Менә шушы милли әһәң ул нидән гәүдәләнә дип уйлыйсыз? Чыннан да, менә э, тумыштан ук шулай була бит ул. Кеше Моңлы бала булып туа. Моңлы бала дип, менә тумыштан моңлы бала ул, дип әйтәләр. Һәм бик моңлы түгел, моңлы түгел дип инде аның барыбер үзенә күрә моңы бар, но э, ләкин халыкка җиткерә алмый торган э, икенче төрле моң ул. Шуңа күрә моң төрлечә була. Төрле халыкта төрлечә, шуңа күрә һәр халыкның үз моңы, аны аңлатып, ул башка халыкта ничек яңгырый, безнең халыкта менә шулай яңгырый. Шуңа күрә э, моңны моң турында эчкә кереп сөйләшеп китү менә ул шул чыннан да ул моң һәр халыкның үзенеке ул үзенчә мәсәлән джаз җырлыйлар рок җырлыйлар аларның да аларның да халык йөрәгенә үтеп керә торганы бар мәсәлән э, аның ул, ул да моң дип аталамы ул ул нәрсә дип атала опера җырлыйлар Шуңа менә аларның да үзләренең ничектер кешенең йөрәгенә үтеп керә торган э, тәэсире бар. Шуңа күрә моң, моң ул чынлап торып аңлатып бетерә алмый торган бер әйбер. Димәк, моң турында шундый бер хакыйкать бардыр ки, моң бит инде ул бик борынгы заманнардан килгән нәрсә. Менә сабыйлыкта, яшьлектә адәм баласы нинди моң, нинди көйне тыңлап үссә, Ул аңа социаль яктан җитешкәчтен дә, урта яшьләрдә дә, инде картаеп буыннары катса да, аңарга иң газиз, иң якын моң шул сабыйлыкта ишеткәнедер дип уйлыйм инде мин. Шулай, дөрес, чыннан да, сабый вакытта ишеткән ул шулкадәр күңелгә сеңеп, шул, син шуның белән үсәсең. Син шуның белән эшләр башкарасың. Син шуның белән дөньяны таныйсың, шул моң белән. Шуңа күрә билгеле ул кешенең тумыштан э, йөрәгенә кереп кала һәм ул гомер буе аны зата килә. Зата килә һәм ул аны балаларына да тапшырырга тырыша. Мәсәлән, менә без Шушы Фәридә апа моңнары белән, Әлфия апа э, Авзалованың, Илһам абый моңнары белән үскән кешеләр. Мин, без, мин әле дә шушы, шушы моңнарга гашыйк. Мин әле дә шушы моңнарны үземдә, үземнән ничектер, э, үземнең талантыммы, үземнең мөмкинлегем белән аны халыкка җиткерәсем килә. Менә алардан безгә бирелгән нәрсә ул. Мин бик теләр идем, менә бездән дә Ниндидер моң, ниндидер шушындый җырга мәхәббәт киләсе буынга күчеп калсын иде. Һәм алар менә татар татар сәнгатенең, татар моңының башыннан алып ахырына кадәр, башыннан алып үзләренең аңына кергән кадәр киләчәккә дә, киләчәк буыннарга да җиткерә алсыннар иде дип телим мин. Шуның өчен, шуның өчен укыган, укыткан дәвердә дә мин шуның өчен тырышам. Төрле менә моңлы, моңлы җырлар, һичшиксез җырлатырга аларга әйбәтләп, югары, югары дәрәҗәдә итеп. Менә шул. Рима Мөбарәковна, менә сез җырыгыз, моңыгыз белән халкыбызның яраткан җырчысы. Сез бөтен Болгарны үзегезгә гашыйк иткән җырчы. Менә үзегезнең гомер буе йөрәгегезнең иң нечкә кылларын чирттергән моңнар, көйләрне, аларның исемнәре ничек? Бәлки берничәсен бүгенге тамашачыларга да ишеттерерсез дип тәкъдим итәбез. Белмим, белмим. Алар күп инде. Мин аның менә санап, менә монысы минем йөрәккә иң беренче барып җитте, менә монысы минем өчен иң якын дип әйтеп булмый. Чыннан да э, кеше, э, җырчы кеше, сәхнәдә эшли торган кеше, ул инде үзенең репертуарын булдыра. Э, менә мин үзем репертуарга Үземә ошаган, ошамаган җырны бер кеше дә, мин генә түгел инде ул, башкалар да үзеңә ошамаса җырлыйсыңдыр, бәлки аны теге менә бу кирәк, монысын җырлатыр, җырларга кирәк дип э, әйтмәгә әйткән җырлардан башка һәммәсен теге яратып башкара торган җырлар. Алар алары да аның репертуарда репертуарда да кала. Алар аның шул яратып җырланыла гомер буе. Рима ханым, халкыбызга, тамашачыларга бүген нинди җырыгызны бүләк итәрсез? Халкыбызның бик яраткан җыры бар, Сәх дигән читек дигән. Менә мин шул җырны җырлап күрсәтер идем аларга. Исеме дә сәер, Сәхтиян Сәхтиян читек. Е, халкыбызның бик матур җыры ул. Аның риваяте, тарихы, мәгънәви көче нидән? Риваятлар шул халык тормышыннан алынган инде ул. Халык җырларын бит инде аның теге болай гына утырып, рояль артында утырып чыгармыйлар. Аны ул гасырдан гасырга күчеп, тагын да күбрәк нәрсәдер моңнар өстәлеп, тагын да күбрәк мелизматика өстәлеп, шулай итеп туа инде ул халык җыры. Әллә кайчан гасыр башында уйлап чыгарылган җырлар безнең заманга кадәр җиткән икән, алар менә шулай өлгереп җитә. Шул шундый җырларның берсе инде ул. Каршыгызда Татарстанның халык артисткасы, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенең шөһрәтле җырчысы Рима Мөбарәк кызы Ибраһимова булды. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга халкыбызның мәңге үлмәс җәүһәрләреннән берсе Сәхтиян читек.